Дөресен әйткәндә, бу тапшыруда катнашу семберләрнең күптәнге хыялы иде. Әллә тыйнаклык саклап, әллә Казаннан чакыру көтеп, бу эш һаманда кичектерелеп килде. Һәм ниһаять алар бүген Яңа Гасыр каналының зур студиясында, бәйге трибуналары артында Ульяновск татар милли мәдәни автономиясе әгъзалары. Катнашучылар белгечләр буенча өчесе дә укытучы, өчесе 3 районнан. Мәләкәс районыннан килгән Гөлнәфис Сәхәбетдинова авыл мәдәният йортында да эшли. Мәктәптә татар теле түгәрәгендә алып бара. Районның Аккалпак татар хатын-кызлар оешмасында җитәкли. Бар җиргә дә өлгерә. Шул кадәр инде дулкынлансак та, шул кадәр шатлык кичердек. Менә Әмен Мәскәүдә, безнең ишем бит инде Казан ул Мәскәү. Булып кайткан кебек булды менә. Сораулары да бик кызыклы иде. Тапшыруны төшерергә берничә атна кала башваткычны әзерләүчеләр төркеме, мөхәррирләр, режиссерлар Ульяновскига килеп, анда катнашырга теләүчеләр белән очрашты. Биредә бик актив, тырыш, уңган халык яши. Һәм безнең эшебезгә дә алар бик теләп ярдәм итәләр. Ульяновск төбәгендә бик күп танылган шәхесләр чыккан. Ул язучылар дисеңме, ул артистлар дисеңме, галимнәр дисеңме. Менә биредә яшәүче безнең милләттәшләребез бу шәхесләр белән бәйле һәрбер истәлекне, ядкарны кадерләп саклыйлар, музейлар ачканнар. Алар белән эшләү җан рәхәте. Бу көнне Казаннан килгән иҗат төркеме сембер кызларын кроссвордта булачак сорауларның якынча темалары турында сөйләделәр. Аларга җавап бирү һәм студиядәге пульт темасы белән эшләү серләрен аңлаттылар. Билгеле, бу тарихи студиягә аяк басканчы семберләргә әле шактый әзерләнергә, укырга, кабат белемнәрен яңартырга һәм борчылу дулкынланудан байтак йокысыз төннәр узарга туры килгән. Якташлар турында бик күп материаллар укыдык һәм шушы материалларны тетрәлендергән вакытта әле тиз генә бит башка төшерергә, искә төшерергә кирәк һәм дулкынланган вакытта алар инде бик тә кыен. Җиңермен дип уйлыйсың инде ул. Каядыр еракта, күңел түрендә, ләкин әле ышанып бетмибез бит әле. Уенның ахырына хәтле. Карантин булу сәбәпле узган еллардагы сыман бүген студиядә җанатарлар юк. Катнашучы уенчылар үзләре генә иде. Укытучылар бу ярышта телгә, матур сүзгә сәләтләрен генә түгел, сәнгатькә дә осталыклары белән сакландырды. Кроссвордта сораулар Ульяновск төбәге тарихына, мондагы татар тормышына кагылышлы була дисәләр дә, алар арасында гомумән милләт тарихына, татар әдәбиятына багышланган биремнәр дә юк түгел иде. Кызларыбыз, редакторларыбыз кроссворд төзегән вакытта күбрәк нигезләнәбез җирлеккә. Шунда атамаларына, шундый шуларның язучыларына, билгеле шәхесләренә. Һәм дә шуларны күбрәк белсәләр, укысалар, әйбәт булыр иде. Тапшыруны алып баручы кроссвордның бу шакмакларындагы соңгы сорауларны биреп, кемнең ничә балл җыюын игълан итә һәм финалга чыгучыны супер уенга да чакыра. Шулай да без бүген супер уенны читкә куеп, анда катнашкан кызларның тапшыру азагында хәл-әхвәлләрен белешергә ашыктык. Белгәннәреңне дә кайвакытта дулкынланганга күрә онытып җибәрәсең инде менә монда. Телевизор артында инде бик тә җиңел күренә сыман. Әмма ләкин эштә бер дә үзгәчә икән ул. Күпне белгән, күпне күргән эш сөмберленең кайсысы Казаннан машина белән кайтып китүен без сезнең белән 30 һәм 31 гыйнвар көннәрендә ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларындагы баш ваткыч тапшыруының чираттагы чыгарылышын карагач күрәчәкбез.